Йөри икән ул. Син дә бар. Нормально. Безнең тормыш хәзер шундый инде. Концерттан соң балаларның астын алырга кирәк менә. Так. Коймакның тәмен беләсезме? Вот так пахнет успех, ребята. Конечно. Они ждали тебя. Все. Эй! Авылга кайтыгыз яшәргә. Йөрмәгез. Шәһәр белән. Менә шундый бурьянкалар. Күптән мин кергән юк. Инде менә. Рәҗәп апамның малларын. Менә монда берәү. Так. Бозаулар кышкыны әниләр алып керә өйгә. Бозаулар өйдә яшиләр иде. Безнең белән мин шуларны яратып, нитә торган идем. Ә болар монда, потому что елы монда. Менә мине күргәнегез юк. Монда ис невероятный, конечно. Кил әле, кил. Кил, мә. Мә, мә. Кил әле, кил, кил. Кил, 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 кил. Кил. Ну что, Мишка? Там, ну, я вам скажу. Именно теманы бәләкәй чакта күргән кеше менә. Беренче тапкыр, ну да. Мал эше җиңелдән түгел, миңа искә төште. Менә тавыклар. Утыра. Менә. Менә җылымы? Менә. Ну, урынын да тапкансың, конечно. Мохтаҗтың что. Менә Эй! Эй! Мимо! Менә сарын тазарттым. Дуслар, бүген иртәнге 6-да без кайттык гастрольдән. Чистайдан. Шундук сәгать 10-га киттек без судка. Дианабызның тагын суды булды. Аннан соң апаларга кереп менә. Аларны күптән караган юк. Но мин бу видеом белән күрсәтәсем килә авылның тормышын. Мин шунда үзем үстем. Иресе әйтәм, но күптән күргәнем юк. Әйтәсем килә. Менә әйтәсем килә, авыл тормышы җиңелдән түгел, менә үзем. Менә карарга где-то бер 2 сәгать вакыт кирәк булды боларны, как минимум. Өйрәнгән кешегә может тизрәктер. Кошларны алырга, тазартырга, ул сазлы кулны һәрберсенә ашарга сал, һәрберсенә аерым асларына салырга кирәк. Шуннан соң ул сыерны савырга кирәк. Шуны эшкәртергә кирәк. Аны аертырга кирәк. Маен, каймагын, катыгын биш. Менә Рәйсә апа мине шуның белән булыша. Бетерегез димем аларны, бетермим, алсыз торам, йөзни торам. Йөзни үзе командировкада. Вот, шабашкага киткән. Шуңа күрә. Менә малларны карамасаң, үч басыла өйлә. Шулай. Авылда рәхәт сүз дә юк. Үз яме бар. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Далее, давай, иди сюда. Братан, я же 150 лет вас не видел. Сейчас у нас будет фотосессия. Кстати, бу минем әтиемнең курткасы апаларга йөзенә китергән шикелле. Диананың яңа ниндидер чалбарын эзләп тапты. Исе сизелми. Иң мөһиме, чыкканда тын алып булмыйдыр. Менә хәзер инде барысы да яхшы. Шулай менә. Сәлам апам.